Достарым, қыш ул бик күңелле вакыт. Җәй көне кар да, боз да калмый, эреп бетә. Шуңа күрә бу вакытның кадерен белеп калыйк. Күбрәк саф һавада булыйк. Күңел ачып калыйк. Уйныйк, дусларым. Мин бүген шугалакка килдем. Кичен монда малайлар хоккей уйнарга киләләр. Әтием миңа өр-яңа бик матур тимер аяклар алып бирде. Мин әле беренче тапкыр гына тимер аякларда басып торам. Миңа әтием киңәшләрен дә бирде. Сезгә дә әйтим әле. Аякларны бераз бөгәбез. Гәүдә белән башны алгарак иябез. Туры басып торсак, егылырга мөмкинбез. Менә шулай. Ярар, дусларым. Аллага тапшырып китеп карыйм. Бераз гына куркыта. Ой. Ой, йыгылдым. Тимер аякта шуганда дөрес итеп йыгыла да белергә кирәк. Ой, дусларым, шундый күңелле. Миңа тимер аякта шу бик тә ошады. Бәлки, яхшылап шуарга өйрәнсәм, миннән фигуралы шу буенча спортчы да чыгар, Кем белә?